Сәлем дуслар, biz bu yılısa балалар бакчасына килдек. Әмма 58-нче шаян нәниләр дип аталган бу бакча гади генә түгел, монда музей да бар, кышкы бакча да бар, хәтта җәнлекләр, хайваннар да яши икән. Киләле күреп китәле, безнең сиңа сөйләргә сүзебез күп диде алар. Мин рәхәтләнеп риза булдым һәм без тапшырыбызны башлыйбыз. Исәннәрмесез? Исәнмесез, Дафлисовна? Чакырганыгыз кунакка без килеп җиттек. Исәнмесез, кырыгыз, көтәбез. Үзенчәлекле бакча белән танышуыбызны башлыйбыз. Башлай бит. Хәзер килгәчтен инде әйтерләр, безнең дә садикта татарча нигә безгә килмәдең диерләр. Юк, 58-нче балалар бакчасын аерып торган зур үзенчәлеге бар. Алар татар статусын ялгышмаса 1996да ук алганнар. Шулай бит беренчеләрдән булып. Һәм менә бу ел нинди зур бүләк белән бүләкләндегез, әйтеп китегез әле. Biz bu yıl kütmegende uylamaganda менә шушында 500 меңлек сертификатка ие булдык. Һәм менә диплом инде укып китәсем килә. Нәрсә өчен биргәннәр бу башкаларга тырышып эшләр өчен стимул булсын әле. Туган телдә белем һәм тәрбия бирүне оештыра торган иң яхшы балалар бакчасы республика бәйгесе җиңүчеләре алар. Котлыйбыз! Планетарий бүлмәсенә алып кирделәр. Монда әле планетарий да бар икән. Әйдәгез кирип карыйк. Бу бүлмәгә кирип безнең балаларыбыз ял итәләр, төрле әкиятләр тыңлыйлар, шигырьләр укыйлар. Менә шундый рәхәт бүлмә инде, серле бүлмә. Замана балаларын заманча тәрбиялиләр. Сул ягымда аю, уң ягымда башка төрле аю фил. Балалар бакчасына тагын йөрисеңме дисәләр, бер 50 ел йөрер идем дип җавап бирер идем. Балалар бакчасы, шуның өчен балалар бакчасы яткан җирдән тора алмыйсың, кыскасы пенсияга пара, әйдә Илшат бир кулыңны. Турып булмый. Ой! Менә без тагын бер үзенчәлекле бүлмәгә кирдек. Бу безнең ялгышмасам кышкы бакча. Әйе, бу безнең кышкы бакча. Мондый бакчалар башка балалар бакчасында юк дип беләм, шулай бит? Бу безнең экологик сукмагыбызның бер тукталышы да булып тора әле тагын бу кышкы бакчабыз. Урамда кыш, менә монда әле һаман көз. Монда димәк ел фасылларына бүленгән шулай бүлмә, әйме? Әйе, монда әле безнең көз генә түгел, игътибар белән карасагыз, безнең монда җәй элементлары да бар, язга кагылышлы элементлар да бар, оста күрәсез сез безнең. Бу балалар бакчасына ни өчен килдем? Кышларны күрергә. Карагыз әле нинди матурлык. Әмма рәсемдә генә түгел, монда тере кышлар да бар. Тәвә кышлары. Тутый кыш, нинди тәвә, Филүзә. Еще кызыл дипломга бетердем институтны. Укытучылар күрмәсен. Попугай, тутый кыш, монда алар бик күп. Ел бу бакча килгәндә бу вольер бар иде инде. Анда инде канариләр дә бар иде анда ул вакытта, һәм төрле төстәге попугайлар бар иде, тутыкышлар бар иде. Хәзер әкрен-әкрен генә кемне хәзер бит инде күп балаларда аллергия булганлыктан әтәниләр менә бу вольерга безнең кошларны китерә башладылар. Кеке итеп кусалар акчага. Мен шулай булсын. Исәмсез. О! Балалар бакчасына килеп, клеткага читлек өчен эләгермен дип уйламаган идем. Мин хәзер бәләкәй балаларны сөеп карыячакмын. Киттек группага. Ничек хәлләрегез? Әллә сез мине таныйсыз? Әллә сез татарча аңлыйсыз? Бездә шөгыльләрдән сөйләм үсеше бар, математика бар, рус теленә өйрәнү бар. Юк, математика, русскийны белмим үзем дә. Үзегез нәрсә белән кызыксынасыз? Мин магайда уен уйнатырсыз? Берәр уен уйнатып карармын. Әйдәгез, сез ярдәм итерсез, өйрәтерсез. Мин хәзер тәрбияче ролендә булып карыйм. Мин бу уенның максатын аңладым. Монда балаларның артына килеп, аюны уятучы кешене ул танырга тиеш һәм шуңа аюны тапшырырга тиеш. Кем уяткан әйтергә тиеш түгел, бик кызык уен икән бу. Бәли бәү итә, аю йокыга китә. Кайсыгыз уята, таң җитте. Аюны кайсыгыз уята? Аны күрсәтергә кирәк булган.
Мин үзем сайларга тиеш. Аю. Көтек адамдар инде. Кем уятты диләр аюны әйт әле? Мине Азамат уятты. Бәт тәрбияче булырмын дигән мине бала иттеләр. Но ничего, мин бала булырга да риза. Мин сезгә хәзер бер әкият укыйм. Әкиятның авторын һәм исемен әйтмим. Укыгачтан сез үзегез белергә тиеш. Сөйләштекме? Борын заман бер ир белән бер хатын торган, тормышлары шактый гына фәкыйрь булган. Асраганнар бер кәҗә белән бер сарык, булар булган берсеннән берсе арык. Ничек атала бу әкият? Кем белән? Мин сезгә аны әйттем инде. Кемнәр турында сүз бара? Кәҗә белән сарык. Бәйән белән. Балалар сезне әниләр бәйрәме белән котлыйлар. Балалар бакчасына мин ни өчен килдем, җәмәгать, менә шушы музейны күрер өчен. Мондый музей хәтта туган якны өйрәнү музейларында да шәһәрдә дә юк. Бик бай экспонатлар бар һәм мин хәзер алар белән танышачакмын. Бу безнең музейбыз инде балалар бакчасы ачылганнан бирле булган, ләкин алар шушындый бүлмәдә, бер бүлмәдә җыелган булып тормаган. Алар һәрбер төркемдә почмаклар гына булган. Аннан соң инде безнең менә тәрбиячебез Вереванны килгәннән соң, анардан шундый безгә идея килде дип әйтәм инде. Бөтен экспонатларны барысына бергә җыеп, туплап музей бүлмәсе оештырырга дигән фикер безгә әйтте ул. Безнең бу музейбызда балалар белән шөгыльләр үтә. Үзебезнең балалар бакчасының балалары белән генә түгел, тирә-яктагы балалар бакчасыннан да киләләр. Безнең музейның үзенчәлеге нәрсәдә? Безнең музейның үзенчәлеге һәрбер экспонатны тотып карап, капшап, иснәп, күтәреп карарга була. Менә бу бишеккә килсәк, бу бишек мин генә түгел, минем әнием һәм минем әбием үскән бишек. Менә монда әле җәмәгать крешин татарларының күлмәге дә бар. Монсы Вера Ивановна каян килгән. Монда экспонатлар мөгаенда крешиннәрнең үзләрендә дә юктыр әле, эзләсәң. Бу инде минем әнинең, әнисенең сандык төбеннән ул мәрхүм булганнан соң сандык төбеннән табып алынган әбинең, әбисенең күлмәге. Ничәнче еллар икәнен белмим. Яраткан эш өчен нәрсә генә эшләмәссең. Менә шулай миңа сүрәккә дигән әйбер кидертәләр. Мин сүрәккә кидем, кияүдә булган кызлар кия торган баш кием. Балаларга килеп, монда кергән балаларга менә бу элекеге стиральный автомат дип әйткәчтен балалар ягылып китәләр икән. Ничек шушындый белән юганнар микән ни дип. Гуманитар образованиесе белеме булган дибез бит инде. Килеп, балалар бакчасында озакка кала аламы? Нәрсә сезне монда җәлеп итәсең? Менә мин мәсәлән эшли алмасам. Балалар белән мин үзем шәхсән картаймыйм, мин яшәрәм. Чөнки алар һәрвакыт изләнүдә, аларга нәрсәдә булса бирергә кирәк, аларга барда кызык, алардан күп сораулар килә, шуңа күрә инде без алар белән яшәрәбез, яшибез. Минем сезгә сабырлык теләп каласым килә һәм олы йөрәк, чөнки монда һәр баланы үз балан кебек яратырга кирәк. Һәм сабыр булмаган кеше монда 1 сәгать эшли алмый. Мин аны бүген үземнән инандым. Татар, крешин, башкорт һәм башка милләт курчакларын җыйдым әле. Әлбәттә, балалар бакчасында рәхәт. Монда үзенчәлекле балалар бакчасында булырбыз дип уйламаган идем, миңа бик тә ошады. Әгәр дә сезнең дә кызыклы темаларыгыз бар икән, безгә шалтыратыгыз, языгыз. Без рәхәтләнеп сезгә кунакка барачакбыз. Әлегә сау булыгыз. Нәрсә миннән мөгаен дә тәрбияче чыкмас. 15 минут бер бала килеп кочаклады, мин аның явыш аягына бастым. Колобок диделәр, Гафла Тукай колобокта язган әле. Балалар бакчасына килмәсәм, аны белмәс идем. Крешин кызы булдым. Почти крешин. Почти башкорт крешин, татар что-то такое уж. Татар төбәтәй киеп, туган тел җырлармыз, ягъни үзбәк төбәтәй диләр.